Барыгызны да сәламлим. Без инде күптән түгел генә каталогны яптык. Инде без яңа каталогны планлаштырып, сезнең белән эшли башладык. Беренче чиратта кызларыбызны котлап китәсем килә. Сез яңа дәрәҗәләргә ирештегез, Аллага шөкер. Бик зур уңышларга ирештегез. Күпләрегез инде кечкенә генә булса да доходын алдылар. Инде ничек доходка чыккан? Инде сез менә бу юлы инде 6%ка ирешкән кызлар инде аңлагандыр. 3%ка җиткәндә, әле бит әле без аңлап бетерә алмыйбыз. Менә үзегез дә күреп торасыз. 3% әле ул безнең бик аз сумма. Безнең доходыбыз бары тик 180 сум гына. 100 балл җыйган очракта команда белән. Беренчедән инде безнең лидерларга безгә кирәк 50 балл җыярга, калганын инде безнең командабыз җыя. Безнең 3% ул бары тик әле 180 сум гына. Ә менә инде 6%ка җиткән кызларыбыз инде бу узган каталогта алар инде әзрәк сизгәннәрдер үзләренең доходларын. Чөнки безнең менә 6% булганда безнең бәләкәй доходыбыз 720 сум. Ләкин шулай булса да, ул бит инде аяк астында аунап ятмый, кызлар, шулай 720 сум да безнең өчен ул акча. Менә шулай итеп әкрен-әкренләп алга таба без үсәбез. 6%, 3%, 6%, 9%. Әкренләп менә шулай итеп без баскычлап шулай үсәбез сезнең белән. Әлбәттә, башта авыр сүз дә юк. Мин хәтта үзем дә бит менә башта 3% аны утырдым. Минем дөресрәге нәтиҗәм дә анда булмады. Командам да алай түгел, минем күбрәк кулланучылар иде. Инде әкренләп менә шулай 3%, 6%, шулай итеп килә-килә генә килдем. 2 елдан соң гына әле минем менә 2 ел бетә дигәндә генә минем әкренләп нәтиҗәләрем барлыкка килә башлады. Нәтиҗә кайчан барлыкка килә, кызлар? Сез әгәр дә көн саен эшлисез икән, көн саен нәрсә дә булса, үзегезнең әлеге челтәрле бизнес өчен тырышасыз икән, сезнең нәтиҗә булачак. Ләкин аның өчен дисциплина тотарга кирәк. Көн саен үзегезгә вакыт билгеләп, үзегезнең буш вакытыгызны билгеләп, шул вакытларда инде эшләргә кирәк булачак. Без яңа каталогны планлаштырырга сезне керешик. Бу юлы безнең шундый шәп бүләкләр булар икән яңа килгән кулланучыларыбызга, яңа килгән консультантларыбызга, кызлар. Менә шундый шәп порошок, эко-порошок. Ул безнең аның бер пачкасы 3 килограмм порошокны алыштыра инде эко-порошок бу безнең. Һәм шуңа пятноводитель бик зур гына шундый пятноводитель безнең. Шундый шәп. Беренчедән моны алыр өчен инде әлбәттә безнең яңа килгән кешегә яисә кулланучыга 1500 га заказ ясарга кирәк. Ул бик күп түгел. 20% ташламага ала. Шул заказына 1500 га заказ бирә. Һәм инде икенче заказы белән ул әлеге бүләкләрне алачак. Шундый шәп бүләк. Кулланучылар, консультантлар яисә бизнеска килүчеләр булса, рәхим итсеннәр. Менә мәсәлән, минем кызлар яздыра инде үзләренә яисә миңа яза аласыз инде личкага. Инде кызларга шулай ук әйтәсем килә, менә узган каталогта кем заказ ясады сезнең кулланучыларыгызга, яңа бит инде консультантларыгыз, кулланучылар килде. Аларга зинһар әйтә күрегез, бу каталогта алар инде узган каталогка заказ биргән өчен үзләренең бүләкләрен алачаклар. Шуның өчен аларга 1000 сумга заказ бирергә кирәк. 1000 сумга гына заказ бирәсе килми бит инде кешенең, күбрәк җыясы килә. Шуңа күрә сез инде стартовый бүләкләр турында да аңлатыгыз. Мисал өчен 1000 генә заказ бит инде ул әз, аның инде 20% ташламасы да бар. Шуңа күрә күбрәк заказлар була икән аларның, алар әле стартовый бүләкләрне дә алыр. Стартовый бүләкләр турында сез инде беләсез. Мисал өчен инде анда менә беренче шагка, беренче адымнарыбыз өчен шундый бүләк мисал өчен анда 99 сумга чыга, кайсыдыр 299 га чыга. Шуңа күрә менә ул бүләкләрне дә белеп карап китсәгез, үзегез аңлата алсагыз, новичокларга, яңа килгән кешеләребезгә бик әйбәт була инде. Чөнки шундый кыйммәтле товарларны алар бик арзан бәягә генә шундый стартовый шаглары өчен алачаклар. Менә мин үзем дә кергәндә барлык стартовый адымнарны үттем, кызлар. Минем өчен ул бик, ничек дип әйтим инде, табышлы булды. Чөнки шундый зур наборлар, хәзердә әйбәт наборлар, алар үзгәрде әзрәк аның наборлары. Шундый күп духилар алдым мин, туганнарга бирдем, якыннарыма бирдем, үземә калдырдым. Бик рәхәтләнгән идем мин шулай. Бик әйбәт ул. Аннан соң, кызлар, әйтеп китәсем килә, менә безнең шундый купоннарыбыз бар. Купоннар инде шундый яхшы скидкалар бирә, ләкин аларны чагыштырып карарга кирәк каталог бәяләреннән. Башта корзинага кертеп карыйсыз, үзегезгә кирәк товарны, анда ничә сум икән карыйсыз. Аннан соң керәсез инде икенче шагыбызга, корзинкага җыйганнан соң, һәм инде күрәбез без шушы купоннар белән алып булачак. Мин сезгә дә аңлаткан идем, инде группада купонный карта дигәнгә керәсез дә. Анда инде сез барлык товарларны күрәчәксез. Ул бик җайлы гына, список бик зур, сез аны төрлечә карый аласыз. Мисал өчен анда, мәсәлән, өстән аска төшерергә була, мәсәлән, кыйммәтле бәядән арзан бәягә кадәр, яисә киресенчә арзан бәядән кыйммәтрәк бәягә. Духилар алырга була, менә чагыштырып карагыз, корзинага кертеп карагыз башта мондый товарларны, аннан соң купон белән булганда кайсысы арзанрак, кайсысы да сезгә табышлырак сезнең өчен, шуны сайлыйсыз. Ләкин мин сезгә шуны әйтәм, менә мин парфюмерия карадым, бик арзан чыга, кызлар, һәм кайбер башка гигиена товарлары 50% ташлама белән бик яхшы. Кемнәр менә узган каталогта бик күп заказлар ясады, гомумән алганда 999 сумнан да күпмедән заказ ясаучылар өчен инде безнең бик күп купоннар алдык, мин үзем дә бик күп купоннар алдым. Шуңа күрә кулланып калыгыз бу купоннарны, ул менә бик әйбәт, бик
ничек деп айтайын, сиздин ичинде умуман алганда бүлөктөр ичинде бик шеп табышлы әйберлер мында. Егер кызлар әйдәгез без сезнең белән тиз генә планлаштыру ягын карап үтик әле. Бу безнең 8-ннән алып 28-нә кадәр икән бу безнең каталог, әйме? Монда бик күп акциялар кызлар, көн саен безгә эшләргә кирәк. Ничек без эшлибез сезнең белән? Әлбәттә, без беренче чиратта сезнең белән план ясыйбыз. Безнең бу каталогка һәрберегезнең планы булырга тиеш. Менә блокнотыгызга язып куегыз. Каталог номер 7, әйме? План. Яисә максат дип язып куегыз. Цель дигәндә, әйме? Мәсәлән, сез 3% икән, сез язарга тиешсез. Минем, мисал өчен, цель 6%, 200 баллов. Кемнән инде 6% булды, сезгә инде беренчедән надо удержаться, шушы дәрәҗәдә калырга тиешсез, шушы званиягызда, әйме? Икенчедән, сез тагын да үзегезгә максат куярга тиешсез, тагын да 200 баллга арттырырга. Әлбәттә, сез 9%ка хәтле җитә алмаска мөмкинсез, бәлки кемдер 600 баллда эшләр, әйме, үзенең командасы белән. Шуңа күрә сез шулай ук монда ук максатыгызны куегыз, 6% белән генә тәмамламагыз, 200 балл белән генә. Мин бу узган каталогта 200 балл җыйган булсам, мисал өчен, әйме, бу каталогта команда белән мин 400 балл җыярга тиеш дип, шулай дип язып куегыз. Яисә 9%ка ирешергә тиешмен дип инде шулай дип язып куясыз да. Һәм инде сез әкренләп шулай итеп яза башлыйсыз. Әлеге максатка ирешер өчен сез нәрсә эшлисез? Беренче атнада. Менә мисал өчен, анда ничәсенә башла? 8-нә. Уже менә бүген ничәнче көн бүген? Бу ничәнче көн кызлар? Икенче көнме? Менә беренче атна, первая неделя дип язып куйдыгыз. Сез бу атнага нәрсә эшлисез? Сезнең бу атнага нинди максатыгыз? Беренчедән сезнең язасыз бу атнага максат. Ул максат нинди булырга мөмкин? Мисал өчен, мин бу беренче атнада 50 балл җыярга куйдым дип яздым үземә. Мин кызлар 80 балл ясадым. Әле бүген икенче көнә көн каталогның, менә мин авылдан килдем бүген, әйме, минем бер зур бит шундый А4 бите, 2 ягы да тулы. Шансым юк. Авылдан җыеп килдем заказларны. Минем инде беренче атнага максатым инде 50 балл җыю, әйме, бу атналык максат. Бар каталогка максат, бар безнең атналык максат, һәм инде көн саен эшли торган эшебез бар, планыбыз бар. Мин димәк куйдым үземнең максатымны, һәм мин менә бу атнада 50 балл ясарга тиеш. Ничек тә мин ул 50 баллны ясарга тиеш. Кешеләрдән заказ. Мин инде җыеп килдем заказларны. Күп синдәшләр да күчерде. Кайчакта инде үземә дә түләп торырга тур кирәк кешеләр, аннан соң бирәләр акчаларны. Менә анысын алыш-биреш йөртер өчен, анысын да менә сез запас акчаларыгызны түләп торасыз, аннан соң кешеләрдән җыя аласыз инде. Үзегезгә примерно да 5-6 мең булдыра аласыз кызлар. Куеп тора аласыз үзегезнең счетыгызга. Алмаш тилмәш шулай итеп ул акчаны йөрткәндә дә бик әйбәт. Ну, минем инде хәзер доходым бар. Шуңа күрә мин шул доходларым белән файдаланам. Сезнең дә киләчәктә шулай булачак, Алла бирсә. Ярый, киттек алга таба. Хәзер бит инде без атнага планыбызны куйдык. Мисал өчен булды 50 балл ясарга тиеш. Чөнки беренче атнада заказ ясарга кирәк. Алга таба безгә бит инде эшләр өчен. Көн саен эшли торган эшләребезне язып чыгабыз. Нинди эшләр башкарабыз, сез аны беләсез. Иң беренче чиратта без клиентский чатта эшлибез. Клиентский чат ничек бара? Сез клиентский чатта үзегезнең аудиториягыз белән эшлисез, аны эшли беләсез, тәртипләрен аңлыйсыз. Безнең клиентский чаттан карап эшлисез, дублируйтесез дигәсе килә инде. Аннан соң инде сез алган товарларыгыз белән уртаклашасыз, розыгрышлар үткәрәсез, үзегезнең клиентский чатларыгызга лотереялар үткәрәсез. Гомумән алганда сез аралашасыз, видеолар куясыз, видео обзорлар ясыйсыз. Аннан соң инде без клиентский чаттан кала статуслар белән эшлибез, историялар белән эшлибез. Статуслар WhatsApp статусында безнең һәрвакыт көн саен коллажлар була. Көн саен коллажлар куябыз инде без, әйме. Шушы коллажлар ярдәмендә без заказ җыябыз. Үзебезнең шәхси личный аппаратыбызны язабыз. Аның безнең 50 балл булырга тиеш. Әлбәттә, тиеш дип кенә түгел, гомумән алганда арттырсагыз да бик әйбәт. 100 балл булган чакта сез VIP стаж буласыз. VIP стаж нинди очракта була, аның турында мин кирәк булса аерым да сөйләрмен. 100 балл булган очракта безгә компания үзе дә яңа консультантлар бирә башлый. Ул бик шул кадәрле бик әйбәт статус тәясем килә. Чөнки 70% скидка аласыз, сез ташлама аласыз билгеле бер товарга, әйме, списоктагы. Һәм инде сезгә компания новичоклар бирә, шулай ук сезгә яшерен распродажалар да күренә башлаячак. Ул бик шул кадәрле, менә әйтәм инде, әйтеп бетергесез шәп бирү. Шуңа күрә омтылыгыз 100 балл ясарга, 3нче каталогтан соң 100 балл ясаучылардан китә инде анда галәмәтләр кызык. Менә, ярый. Сез мисал өчен ясыйсыз бу атнада бу каталогта инде бу атна беренче атнада инде заказлар белән эшлисез. Көн саен клиентский чат, статуслар дип бит инде, рекрутинг, социаль челтәрдә рекрутинг. Анысын инде аңлыйсыз. Менә безнең обучение барга, кемнәр обучениедә бар, сез ул обучениене шулай карагыз. Обучениедә без рекрутировать итәргә өйрәнәбез. Без ВКонтактеда эшлибез, без эшлибез WhatsAppта, без эшлибез Telegramда, без эшлибез Instagramда, менә кем кайда эшли, Одноклассникта, әйме. Менә әйтеп бетергесез ул социаль челтәрләр, кем бөтенсендә алырга тырышабыз. Кемдер YouTube'та да эшли, мисал өчен мин YouTube'та эшлим, шулай ук менә бик күп социаль челтәрдә без эшлибез. Менә без көн саен безнең шул булырга тиеш. Мәсәлән, ВКонтактеда мин уже бүген эшләдем, рекрутинг булды, әйме. Мин галочка куйдым. Одноклассники галочка. Менә шулай итеп көн саен эшләп барам. Рекрутинг нәрсә икән беләсез, кешеләр белән аралашабыз, кешеләрне чакырабыз. Көн саен безнең үзегез беләсез, ничә чакыру булырга тиеш кешегә, 50 бизнес предложение, яисә 100 бизнес предложение. Менә сезнең шушы максатка карый. Көн саен шуларны эшләп, галочка куеп барабыз. Менә бу безнең көн саен эшли торган эшләребез булды. Максат куелды. Каталогка максат без шундый дәрәҗәгә ирешергә тиеш. Беренче атнада без 50 балл ясарга тиеш. Һәм шушы 50 баллны ясар өчен нәрсәдер эшләргә тиешбез. Коллажлар ясыйбыз көн саен, әйме, кем ясый белми, мин аның видеоларын җибәрдем. Әгәр белмисез икән, мин яңадан сезгә аңлатам кирәк булса, кем белми инде. Булган коллажларны кулланабыз, әйме.
Шулай итеп без шәхси заказларыбызны җыябыз һәм инде әлбәттә 50 SMS чакыру ясыйбыз кызлар. 100 SMS чакыру булса, тагын да әйбәт, чөнки сезнең нәтиҗәгез булачак. Шулай ук безнең әлбәттә һәр атнада бер максатыбыз булырга тиеш, бер яңа кулланучы яисә консультант табу. Бу инде бик мөһим. Бер булмаса 2 дип язалар. 2 дип язсагыз, инде сез шушы максатка ирешергә тиеш бу атнада. Ярый, беренче атнабыз бетте. Күчәбез икенче атнага. Язабыз икенче атнага куябыз максатыбызны. Нинди безнең максат? Безнең бу атнада заказлар җыелды, новичок булмады, мисал өчен, рекрутинг бар булды. Монда нәкъ шулай көн саен эшләрегезне язып чыгасыз. Бу атнага язып чыгасыз да, инде сез, мәсәлән, бу атнада, беренче атнада 50 баллыгызны эшләдегез, икенче атнада тагын 50 балл язасыз, мисал өчен, кемнәр 100 балл ясыйсы килә. Әгәр дә инде сезнең башка заказларыгыз икән, сез җыясыз көн саен заказ, шул коллажлар буенча инде алга таба барасыз, башка балларны ясыйсыз. 100 балл ясасызмы, 150 балл ясасызмы, анысы сезнең инде эштән тора, инде ничек эшлисез. Ә былай чынлыкта без 50 балл ясарга тиеш, калганын безнең команда ясарга тиеш. Һәм икенче атнагызны сез инде шулай ук язып чыгасыз. Икенче атнада безнең шулай рекрутинг, анысы көн саен эшли торган эшләр бара. Ләкин сез икенче атнада инде башка төрле максат куясыз. Узган атнада сез 100 балл эшлим дигәндегез, 50 балл яисәме, ә бу атнада инде сез кулланучылар яисә команда белән эшләү дип куясыз. Команда белән без ничек эшлибез? Мисал өчен, мәсәлән, Инсия узган каталогта ничәдер кеше чакырдым. Чакырдым инде бу кешеләр бит инде бер нәрсә белмиләр. Син инде бу кешеләргә хәзер әйтеп чыгарга тиешсең. Бу каталогта сез заказ ясарга тиешсез димәйме? Мин инде аңа дип киттем бит алдарак. Шундый суммага һәм сезгә подарок килә, дип, бүләк килә. Шулай ук стартовый шаглар турында аңлатырга тиешсең. Бу син новичоклар бит инде. Менә шул. Аннан соң алар бит инде хәзер алдылар беренче заказларны. Кемнәр беренче заказ алган, ул кешегә әйтәсең. Менә бездә шундый мөмкинлекләр бар. Менә бөтен ничек дип әйтәм инде. Нигезен аңлатып чыгасың. Әгәр дә кызыксынсаң, мин сиңа аңлатам дип инде. Юк, мин кулланучыңа булып калдым. Ярар, мин бер нәрсә әйтмим дип инде. Шулай итеп без аңлатып чыгабыз. Каталог җибәрәбез. Яңа каталог җибәрәбез, акциялар турында әйтәбез. Менә шулай итеп без үзебезнең яңа килгән новичоклар белән эшлибез. Әгәр дә инде сезнең күптәннән инде командагыз бар икән, команда белән без көн саен эшлибез кызлар. Хәтта план куйганда да рекрутингны да, ВКонтакте, туда-сюда дип шайтып язабыз инде. 50 SMS, 100 SMS дип. Ахырда һәрвакыт көн саен сезнең максатыгызга куелырга тиеш. Команда белән эшләү. Команда белән эшләү ничек бара? Кемнәрнең менә командасы бар, алар инде үзләренә группа ачалар. Мисал өчен, минем Фабрик дигән группа бар, кызлар күбегез турабыз. Ул сезнең информацион группа. Информацион группа безгә ничек кирәк ул? Без анда акциялар узышлар турында хәбәр итәбез. Әгәр дә минем Фабрикта сезнең кешеләрегез утырмый икән, сез үзегезгә шундый группа ачыгыз. Һәм менә мин инде информация куям, менә иң кирәкле әйберләр, акциялар турында, компания маклар турында, розыгрыш турында сез шунда үзегезнең командага әйтеп барасыз. Менә шундый сез көн саен эш алып барырга тиеш. Тора бара сезнең әлеге группадан потребительләр арасыннан лидерлар килеп чыга башлый. Ул вакытта инде без сезнең белән аерым аралашабыз, аерым сөйләшәбез. Шушы потребительләр лидерларга әйләнә. Лидерларга әйләнгәч, инде без аларга аерым лидерлар группасына аларны кертеп, без бергә менә сезнең белән эшләгән кебек эшли башлыйбыз кызлар. Менә шулай итеп без икенче атнаны команда белән эшләүне алып барабыз. Команда белән эшлибез һәм без команда белән максат куеп эшләргә тиешбез инде бу атнада. Онытмыйбыз кызлар, безнең көн саен эшли торган эшебезне тагын бер катлаулыйм инде. Рекрутинг, статус, клиентский чат, алар көн саен бара. Һәм менә бу атнада да без мәсәлән 2 консультант табырга тиеш. Ничек тә булса табырга тиеш. 3нче атнабыз башланды. 3нче атнада инде шулай ук без көн саен эшли торган эшләребезне галочка куеп барабыз, эшләгәннәребезне, нәрсә эшлисен сез барыгыз да беләсез. Галочкалар куеп бардык һәм 3нче атна безнең нәрсәгә корылган. Сезнең аста кемнәр бар, бөтенесенә дә кайчан каталог тәмамлана, нинди акциялар бар, онытмагыз дип инде. Яңа килгән кешеләрегез булсын, һәрберсенә яңадан шуларны әйтеп чыгасыз. Менә шундый бүләкләрегез бар дип инде, онытмасыннар өчен. Шулай итеп, менә яңадан барысын да карап, барлык үзегезнең астагы структурагызны тикшереп, барысына да напоминать итеп, урыс әйтмешли, әйтеп чыгарга кирәк була. Шулай, әгәр дә сезнең балларыгыз җитми икән, яисә сез үзегезнең куелган максатыгызга ирешә алмыйсыз икән, инде менә бу атнада бик көчле итеп эшләргә кирәк кызлар. Мәсәлән, әгәр дә сораулар туа икән, ничектер сез максатка ирешә алмыйсыз, аның өчен миңа языгыз кызлар, без аны бергәләп хәл итәрбез, бергәләп ничегрәк алга таба барасын сөйләшербез сезнең белән. Шуңа күрә куркып калмагыз, һәрбер атнада максат белән эшләгез. Һәм менә соңгы атнада аеруча инде бик эшләргә туры килә. Анысы турында да без сезнең белән сөйләштек. Планирование каталогын беләсез һәрберегез дә. Ничек дип әйтим кызлар? Планыгыз булмый икән, каталог планыгыз булмый икән, атналык планыгыз булмый икән, көн саен эшли торган планыгыз булмый икән, монда нәтиҗәгә ирешеп булмый. Менә мин беренче көннән шулай эшлим, шуңа күрә генә минем нәтиҗәм бар кызлар. Монда әлбәттә, ничек дип әйтим, золотые горы я вам не обещаю дисем киләме? Монда озак барасың. Ләкин менә каталог саен шулай итеп эшләп барсаң гына, нинди дә булса, дәрәҗәгә дә, нәтиҗәгә дә ирешеп була кызлар.